Хайырлы кеш мөхтәрәм телевизор караучылар, бүген безнең репортаж ел дәвамында зарыгып көткән урыннан булачак. Декабрь татар җыры булар бер-берсенә бәйле вакыйгалар. Инде без үзебезнең репортажда бүген сәхнә артындагы иң кызыклы мизгелләр, җырчылар белән эксклюзив интервьюларны күрсәтәчәкбез. Димәк, без башлыйбыз. Yüreklerden yüreklerge Ümitlerden ümitler Zeynep yolda şeşekler Yaşarlar Har күңелгә барып җитеп Татар халкым бердәм итеп Җырлый гаилә безнең татар җыры Хөрмәтле дуслар, монда хәзерге вакытта Чәчкәнең күзләрен, кашларын буйлар. Чәчкә ничек кәефләр? Ничек әзерлекләр? Әзерлек инде күптәннән бара, бик җентекләп, чөнки бу инде минем беренче татар җырында катнашуым. Инде 10 ел сәхнәдә булсам да, инде әлегә хәтле шундый зур бәйгедә катнашканым юк иде. Инде шуңа бик борчылам. Мин татар җырында әгәр Йолдызлар фабрикасын бергә шутласак, һәм инде аерым әле журналист буларак та 2007 елда татар җырын ничек ясалганын гомумән эшеннән документаль фильм төшергән идек. Ә булай нәкъ менә Алтын Барс сыны буенча 3нче мәртәбә. Аллага шөкер, менә быел 10 ел сәхнәдә матур гына концертлар уздырып, бүгенге менә татар җыры белән быелга мин үзем менә нокта куям. Быел Аллага шөкер 4нче Алтын Барсын алырга туры килә. Нинди төстәге костюм киеп чыгасыз? Быел яктырак төстә киям, бежевый төстә киям быел. Минем бүген бик русча әйткәндә шундый женственный образ, чөнки инде бүген башкарачак җырым да минем тамашачыларга таныштыр дип уйлыйм. Кайтуымны кыр казы юрар дигән җыр белән чыгыш ясыйм. Һәм бу бик романтик, бик лирик образ, шуның өчен шуңа туры китереп инде Димәк, бүген тамашачылар синең теге декольтеле булган күлмәкләрне күрмиләр инде. юк, мин һәр вакытта инде бик теге җентекләп җырга туры килешле итеп сайлыйм костюмнарны. Гитара белән чыгасыңмы? Гитарадан башка нинди образда? Беләсезме, менә ничек быел мин салмак җыр белән түгел, бөтенесе күнеккәннәр. Башта уйлаган идем гитарасыз чыга, чөнки мин кайвакыт гитарасыз да чыккалыйм хәзер. Ләкин шулай да халыкның күрәсе килә нәкъ менә гитара белән шундый образ иң баштан ук барлыкка килде һәм быел Алла бирсә менә әле номинантларда бер үбәсем килә дип җырлап җибәрербез. Мин теге олай дулкынламыйм бик. Мине бала йоклатмады бүген. Бала йоклатмады, әле менә тешләре чыккан вакыты 9 ай булып килә Алла бирсә. Шуңа күрә йокы кайыр вакыт тутуя, кайыр вакыт туймый. Ну, Йокысыз артист халкы өчен йокы тую ул тавыш өчен бик кирәк. Дулкынлану хисләре менә хәтта репетиция вакытында да булды. Чөнки күптән 2010 елдан бирле әлеге сәхнәдә татар җыры сәхнәсендә басып торганым юк иде. Хәзер инде үзгәргән, элегрәк һәрбер номерга декорацияләр, төрле шундый үткән елдан мен хәтерләмим. Хәзер тулаем бөтен сәхнәдә светодиод, зур экран, теге һәм бик матур үзенчәлекле яхшы дәрәҗәдә шундый ук кичерешләр. Менә беренче тапкыр чыкканда нинди кичерешләр, нәкъ шундый ук кичерешләр. Форсаттан файдаланып бик зур рәхмәт әйтәсе килә Барс медиа компаниясына. Шундый минем иҗатыма бәя биреп, мине шундый зур бәйгегә чакырганнар өчен. Хөрмәтле дуслар, без хәзер фойеда халык инде акрынлап җыена, үз киемнәрен тапшыра. Хәзер без алардан нинди хис-кичерешләр белән килгәннәрен һәм быелгы татар җырыннан нәрсә көткәннәре хакында сорашачакбыз. Хәерле кич исәнмесез? Ничек кәефләрегез менә быелгы татар җырына нәрсә көтәсез һәм нәрсә карарга дип килдегез? Biz yılda kilebіз инде, нәрсе булса да, тагын да бүтәнтерлерәк, тагын да кызыклырак булыр дип уйлыйбыз. Булай безгә гел ошый, йылда килгәчтән барыбер йылда ел яңалык. Яңа җырчылар, яңа җырлар. Ял итәргә килдек. Барысын да карарга дип, барысын да күрергә дип, бөтен артистларны да күрергә дип.
чтобы матур итеп җырласыннар, чтобы без сөенеп матур итеп карап торырга. Татар җыры һәр елны гел безгә шундый моңлы хисләр, искиткеч күренекле безнең җырчыларыбызны карарга бик шат. Шуңа күрә бик рәхмәтле шундый матур ел саен узып бара торган концертлар өчен. Бармы соң менә теге сезнең шушындай бүгенге кичтә махсус җан атып утырган җырчыгыз? Барсын да бик яратам, чын күңелдән. Барсын да ши, барсын да яратабыз. Салават Фатхетдиновна. Ришат Тахватуллина яратабыз, Тямаевны яратабыз. Зиялар барсы да бик әйбәт, барсы да бик матур, молодцы. Бөтенесен дә яратабыз без. Бөтенесен дә яратабыз. Тізілішіп қазылар қайтырлар Гүлләрінде шәшәк атырлар Йөрәккенә сағынып Сыр бирмешә йыллар Баш ұшымынан қыр қазы урар Қайтуыңны улы миңа юрар ТНТВ телеканалының махсус бүләген номинациясында жеңіп шыққан шәшкәне бірінші алтын барсы белән тәбрик итәм. Бірінші дигәннән, бүген без ТНТВ каналы сезгә үзебезнең зур серебезне ачырга телибез. Ул да булса 2 апрельдә шушы залда беренче тапкыр Татар музыкаль телевизион премиясының бүләкләү тантанасы узачак. Без һәммәгезне әлеге тантанага көтеп калабыз. Ниндирәк хисләр кичерәсең әлеге мизгелләрдә? Мин әлегә аңлап бетерә алмыйм, чөнки яңа гына җырлап чыктым. Шул хәтле күп тамашачылар, шул хәтле җаваплы концерт бу минем өчен һәм күптән көтелгән чара дип әйтсәм дә ярый. Чөнки инде иҗат кешесе һәр вакытта үзенә дә нидер бәя биргәнне көтә. Шуңа өметләнеп яши. Без бит бераз шундый һавалы халык бит инде. Кул чапканны яратабыз, бүләк биргәнне яратабыз. Агиделлиң буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Агиделлиң буйлары, шаулап ага сулары, шул якларга синең янга алып бара уйларым. Бу минем өчен бик сөйнечле хәбәр. Мин быелда 2013 елда ел ачышы номинациясына лаек булдым. Бу әлбәттә зур рәхмәт әйтәсем килә халыгыма һәм менә шундый бәйрәмне оештыручыларыма. Инде мин бүген бик бәхетле, бик шатмын шушы премияны алуга. Инде шушы премияны алырга дип күпме әзерләндек. Бүген инде бәйрәмчә аны тамашачыларга тәкъдим иттек. Безнең номерыбыз бик матур чыккандыр дип өметләнәсем кала инде. Ялгышлардан саклана күр, кешелегеңне югалтма. Гомерләр бит бик тиз уза, алда җавап онытма. Сезнең инде бу коллекцияда быелгы ничәнчесе булды? Ялгышмасам, әллә 4-нче, әллә 5-нчесе. Мин санап барган юк. Сезнең өчен шәхсән татар җыры нәрсә ул? Татар җыры минем өчен әлбәттә бәйрәм. Чөнки ни әйтсәң дә татар җыры беренче мәгънә иң зур җырларның иң зур тантанасы. Һәм бүгенге көндә чыннан да татар җыр сәнгатен йөзеп каршы дип әйтәм. Һәм үземдә теләп һәрбер елны дулкынларым мин бу бәйгедә катнашам. Тамашачы һаман безнең өчен ул
экзаменатор кебек без аның каршына чыкканда каушап калабыз, дулкыналабыз, һәр вакыт тагы да шулай. Шуңа күрә ул безнең өчен иң зур, иң кирәк кеше. Bu dünya kulasa eğlene de bir bassa Dünya zarı menge bitmez Jırlap yaşayışım asa Дулкынландыра әлбәттә елдан ел ничектер яңа эмоциялар, яңа дулкынланулар ул теге ел дәверенә бер нокта куеп бит инде һәм теге соңыннан менә шушы нәтиҗә ясау. Һәм инде нәтиҗә әлбәттә шушы безнең еллык җыр шушы ел буенда бәлкем ул беренче ел дәвамында шушы җыр халык күңелендә җыр икән, димәк инде ул шушы җыр теге Татар җыры фестивалендә катнашуына лаектыр дип уйлыйм. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әлбәттә беренче чиратта халыкка. Татар җыры фестивалендә тамашачы булу да бүген республика һәм читтәге татарлар өчен үзенә бер дәрәҗә. Кешеләр анарга махсус әзерләнә, тамашачы әзерләнә. Хатын-кызлар күлмәк сатып алалар, махсус прическа ясаталар. Мин моны беләсезме, теге ирония белән әйтмим, мин моны әйтәсем килә нәрсә дип. Чөнки фестивальнең эшләнеше ул сәхнә бизәүеннән тотынып алып баруларга хәтлек ул елдан ел үсә. Мин шундый дулкынландым, шул хәтле кеттем. Үткән ел әле хыялланып кына яшидем. Барсы турында шуны әйтәм. Менә бүгенге көндә минем хыялым тормышка ашты. Рәхмәт Ходаема. Тагын нәрсә дим, менә киләчәктә дә шул барсларны күбрәк аласы иде дип шундый теләктә калам. Минем өчен бу бик зур вакыйга. Шункәндә мин электән инде карап барайным барс медиа, барс татар җырын. Һәм шулкәндә бик шатмын быел катнашуыма һәм инде безнең беренче статуэтка. Кемгә багышлыйсың әле җиңгән? Әлбәттә, гүзәлиягә һәм барлык тыңлаучыларыма. Ой, рәхмәт. Ярдә битте әнкәй тугаларым Укыннарны кичкән шагында Кадерләрен белеп яшигәне Әнкәйләрнең исән шагында Җиңү бик тә турысын әйткәндә бик авыр булды. Шундан да инде бу җиңүгә лаек булу, бу алтын барысын алу, еллар буе эшләргә кирәк, еллар буе тырышырга кирәк. Шундан да инде матур җырлар, матур хитлар язырга кирәк, күбрәк тамашачыларга күбрәк ошарга кирәк. Мин әлбәттә инде үзем җырларны тамашачыга якынрак итеп сайларга тырышам, чөнки мин һәр җырга, һәр үзем җырлаган җырларга мин нокта куеп теге башыннан ахырына хәтле бетерәм. Шуңа күрә мин теге әйтәсем килә, профессиональ теге ул минем профессиональ эш булгач, шуңа күрә профессионал үзенең урында булса, бигә үк бер. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Салышларда, ялгышларда, адаштырма язма. Татар җыры сәхнәсендә күп кенә сез яратып өлгергән җырлар яңгырый. Гөлназ һәм Амелия, сезне чын күңелдән лауреат булуыгыз белән котлыйбыз. Сездән яңадан яңа хитлар көтеп калабыз. Юлларның төрлесе була Хәвефсезе хәтәре Әйбәт юлдашларың булу Юлу түнен рәхәте Уктанмый үткәннәргә Кул булгы киткәннәргә Рәхмәт әйтеп армыйк Бәхетле иткәннәргә Уктанмый үткәннәргә Кул булгы киткәннәргә Рәхмәт әйтеп армыйк Бәхетле иткәннәргә Сезнең клиплар инде һәр вакытта чын мәгънәсендә уникаль. Әлеге клипны төшергәндә уйлаган идегез менә шушы клип ир-атлар арасында, җырчылар арасындагы иң яхшы клип булыр дип. Дөрестән әйткәндә, уникаль дип әйтмәс идем, ләкин күп көч һәм тырышлык салырга туры килде. Һәм төп куелган мәсьәлә бу менә татар җырына чыга торган клип булачак дип түгел, чын мәгънәсендә эшне яратып, башкарып, бөтен күңелеңне һәм үзеңне биреп эшкә эшләнгән эш иде. Ничек әйтергә,
конкуренция булмаган чак юк бит инде ул. Конкуренция булырга тиеш һәм ул конкуренция булган чагында яхшырак та, анда үсеш була. Конкуренциясыз бу дөрес әйбер булмас иде. Берсе тырышмас иде. Менә шушы кайыннар кырында төшеп, су буйларында гына төшеп, басуга чыгып төшереп, яки өйдә утырып төшереп, шундый клиплар булыр иде. Шуңа күрә булсын тире конкуренция, яхшыдан яхшы клиплар булсын, сыйфатлы безнең тамашачыларыбыз моңа лаек. Без бер урында торырга тиеш түгел, үсәргә тиеш. Безнең татар эстрадасы шуның белән бергәлектә үсәргә тиеш. Larangada senger şaşagide Oğlama kasat mini katlada Şu şekenden başlap Kuzlarımdan almayı başladı Canı yaralı Yüreklerin yarası Eytemezsen de sizem Bitinere Aşık canlar Bir bezgene tüker Aşıraşular bulamazsın indi Xotin-qiz boshqaruvchilar orasidan eng yaxshi video klip nominatsiyasida jinguvchi Azaliya Zinnat. Эстраданы жеңіл жанр дейлер, дұрыс түгел. Азалия өзінің хизмәте белән, өзінің иҗаты белән моның киресен дәлилләде. Беләсезме, ул менә без төшергән бу клипта ул бөтен эшне үзе эшләде. Оештыручы булды, администратор булды, бик кыйммәтле машиналар тапты, павильоннар турында сөйләште, безне вакытында ашатты. Алай гына да түгел, кинооператорга ничек клип төшерергә, безгә артистларга ничек мөхәббәт уйнарга икәнлеген өйрәтте. Әгәр дә тагын бер клип төшерергә уйласаң, зинһар өчен икеләнмә, шалтырат, чакыр, театрдан отпуск за свой счет алып булса да җигереп киләм, тагын бер барысын алабыз. Төшергәндә мин уйладым, аның качество өчен, аның хисләр өчен, тамашачыларга аны күрсәтер өчен. Һәм хәзер инде алтын барысына алгач мин бик шатман. Bibi to'xtama, tuni bo'yi ko'ngil osh, oya gulya yiqlama. Ayda bas, bibi to'xtama, tuni bo'yi ko'ngil osh, oya gulya yiqlama. Мен бит инде ел сайын бейім, ел сайын бик матур жырлар яздырабыз, клиплар яздырабыз. Шуңа күрә мен бит анда инде бик матур хәрәкәтләр күрсәтәм. Шуңа күрә менә быел да инде Аллага шөкер иң яхшы танцеваль проект номинациясында беренче урын булдым. Аллага шөкер. Шуңа күрә Барс медиа компаниясына бик зур рәхмәт. Мине шундый хөрмәт итәләр. Аларга менә без инде бергә шулай эшлибез. Һәм инде Татарстанда рәхмәт. Шундый бик матур фестиваль. Менә бөтен Татарстан да җыелды инде, бөтен Татарстан буйлап халык килә, карыйлар, бик күңелле. Бик шундый атмосфера бит монда. Гримеркларда артистлар белән сөйләшәбез, көлешәбез. Ниһаять, иң популяр җырчы дигән номинациядә җиңүгә ирештең. Канәгатьме үзең? Әле мин аңлый алмыйм әле. Менә хәзер чыгып берәр сәгать үткәч, дипломнарымны карагач, шушы мотор бүләкләремне карагач аңлый башлыйм инде. Ничек шат булмыйм инде. Эш бит нинди номинациядә бирүдә түгел. Эш катнашуда. Менә ничек дип әйтим, нинди генә ярышларда катнашма, спорттамы син, җырмыңдамы син. Җиңү сүз дә юк, ансыз кеше хыялы. Ләкин катнашу үзе бер бәхет. Шуңа күрә минем алтын барыс алуым, татар җырында катнашуым бу үзе бер бәхет. Инде иң популяр җырчыны биргәч, бу инде истәп җибәрә. Шуңа күрә мин шат. Бик зур рәхмәт минем тамашачыма, бик зур рәхмәт минем иҗатымны яраткан тамашачыма.
eylep aşıp kırdım Yazdım birinci şeşeğin Tik sana üzüp verdim Yazılarda seni izledim Yazlarda seni taptım Yazdım birinci şeşeğin Tik sana üzüp verdim Yazdım birinci şeşeğin Üzüne üzüp verdim Biz mana shu premiyaga loyiq bo'lganga zo'r rahmatli. Mana Bars kompaniyasına, Bars Media kompaniyasına chunki bu bir zo'r daraja, bu demak bizning duetimiz kerak. Demak bizning ijodimizni xalq yarata. Ham endi olg'a taba ishlaymizni ishlaymiz, va'da beramiz ishlarga. Ishlab ketuvimiz bizning bek vaqtli ish bo'ldi deb aytasiz kerak, chunki bek qattiq tezgina o'zi bizning albomimizni chiqardik. Bek qattiq motor ettirib konsertimizni uzdirdik. Kutmaganda. Shunga ko'ra bizning endi bu yil mana 16-yilda Alloh bergan bo'lsa martda 20 yillik konsertimiz o'tashak. Yubileyimiz sahnada bo'lgan. Shunga ko'ra bugungi mana shu qutlov bizga bek qattiq zo'r targ'ish deb aytasiz kerak. Ko'kkim bazin yirtib ochib, gunohlardan yiroq qochib, taqdirlarni o'zing desa, so'ng ekanlik yozmishlarning sinovidan qochgan. Meni yodlar qishog'ina orqar. Seni ekanlik, seni ekanlik. Bu benim için indi zor vakıga, kim etmişi konuğup da gittik indi, Allah'a şükür bolsa 9-ncысы buldu indi. No, onga hatlı tırışabız, men bir kanagat, benim şu motor jırım şulay jengip çıqqаны için, hem indi men bunu kütmegen edim. Yaxşı albom bulur için onun üstünde işlerge gerek. En popüler jırlar izlep tabırga, yaxşı kompozitorlar, avtorlar bilen işlerge gerek. Mine 4-nче altın barsın bit indi. Lakin bu yılgı kebek sahnede yılap jiberdim. Я в восторге. Bu bik dulqınlandırğıç hem bik cevaplılı шығыш buldu. Şatlanıp tuya almayı mana şu tatar jırı konsertinde qatnaşuuma. Hem indi gelecekte әлі bizning xizmatdaşligimiz davom etir deb o'ylayman. Hem indi xalqimizning da şu bayram bilan tabrik etam. Bir übesem kile gözlerinden İsiretsem söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalanaya uzan izlerine Yılның ең романтик жыршысы номинациясында жеңүүчү Илназ, сен хаманда романтикадан читтеп кетмейсің әле, эми? Yok, білесізме, ол романтика мына бұл номинациясы енді мені 10 ел бойы қазір шулай гіл янашамда бар әлігі номинация. Чөнки ең бірінші болып мына шушы гитараға енді 13 ел дұрысын айтканда, менің әтиемнің бүләгі мына әлігі гитара. Һәм енді бірінші тапқыр шушы сәхнәгә 2005 елда Йолдызлар фабрикасы проектында мен яратам сені жыры белән шыққан едім. Менә шуннан соң шул романтик деген исем һәм тагылды, һәм инде менә быел яңадан избатланды әлеге исем. Сенің өзіңә ошыймы соң мына шушындай ең романтик жырчы болу? Білесізме, миңа калса русча әйтмешли звучит неплохо. Бик үзенчәлекле һәм миңа ошый. Ни өчен юк? Без барыбыз да романтиклар. Утка сал, суга сал сине мине Үзеңдә бер дөрләп ян әле Үземә булмассаң булмассың Жанымда яз булып кал әле. Менә бер 10 ел
10 еллап мин үземнең тамашачыга ничектер шушы үземнең җырымны таба алмаган. Менә бу авторлар Элмилә Җәлилова сүзләренә язылган җыр Физара Мирдазинкиев, менә шушы кешеләрнең көче белән бу җыр туды һәм инде аны шушы күп кенә радиоларга бирдем. Радиодагы радиолар алдылар һәм тыңлаучылар бу җырны якын иттеләр. Мин үзем шушы җырны тудыра алганым өчен үземне бәхетле саныйм. Үзе баламыннан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине. Сезнең өчен инде бу беренче генә түгел, ел сайын катнашып, ел сайын алтын барыслар. Менә һәрбер саның аерыламы бер-берсеннән? Сезнең өчен ничек ул? Аерылы нәрсә белән беренчедән минем өчен быел чакырырлар микән юк микән дип дулкынлану аша. Һәм дә инде аерылы әлбәттә сценарийлар буенча, режиссуралар буенча һәм һәрбер ел ниндидер бер тематикага багышланган. Быел бит инде туган як темасы иң изге безнең өчен изге. Мин инде 38 ел чыгып китүемә туган авылымнан, авылым юк дип һаман сөйләп торам кызганычка каршы. Әмма менә бүген минем бер туганнарым килделәр 600 чакрым узып. Һәм быел минем сәхнәдә зур кызым Алиямның кызы Әминәм бийде, Мөнир Рахмаевка бик матур бийделәр, Дорога из города группасы. Минем өчен мин инде әйттем мондагы сорау бирүче сезнең коллегаларга. Бар безнең туган көн бәйрәмнәребез, яңа ел бәйрәмнәребез, Сабан туйларыбыз һәм башкалар. Һәм инде 16 ел рәттән татар җыры фестивале бара икән. Ул инде үзенең төп канунын тоткан. Бик матур безнең татар халкыбыз өчен зур бәйрәм, чөнки җырыбыз безнең бүтән нык авырлыкларны җиңә торган. Ул хисләрне йөрәкләрне әйләндереп, җылата да ала һәм шашындырып битә дә ала торган җырыбыз татар җыры. Алтын барыслар хәзер шактый җыелды. Койларга куеп бетерәсез. Ничек махсус саклыйсызмы? Махсус сейф заказать иттем. Шунда саклыйм. Инде мотор булып әлбәттә, бүләк ул үз урынын таба. Мотор бүләк булганда бигрәк тә. Инде әнә дә бүләк, дия дә бүләк диләр. Шуңа күрә мин барысын да кадерлим. Элекедай булмас бер нәрсәдә. Элекедай түгел бер кемдә. Акыяллар бүләге син миңа. Карлар яуган шушы бер көндә. Акыяллар бүләге син миңа. Карлар яуган шушы бер көндә. Еллар үзгәрә, ил үзгәрә, дөнья үзгәрә, без үзгәрәбез. Фестиваль әлбәттә үзгәрә. Фестивальне да елдан ел үткәрү җиңел түгелдер. Ниндер планканы бит күтәрергә кирәк, елдан ел нәрсә эзләнергә кирәк, табырга кирәк. Әйтергә кирәк, моңа тиклем эзләнүләр юкка булмады. Киләчәктә дә әле планка иң югары нуктасына менеп җиткән булмасын. Менә шуны мин теләр идем. Үзгәрә, яхшы якка үзгәрешләр, Аллага шөкер. Ходаемның бүләге сөйеп туймас газиз балалар, яратылып яши фәрештәләр сезне сакласын, фәрештәләр сезне сакласын. Быелгы татар җыры бик күп ачышларга бай. Мин карап торам. Татар җыры бик ягымлы, һәрвакыттагыча искиткеч. Татар җыры үзенең татар җырлыгын саклап кала. Һәм инде ул аны әле тапкырлый, күп тапкырлый, чөнки киләсе елларда без әле татар җырыннан нәрсә көтәсен бер вакытта да бер кемдә белми. Һәм татар җыры һәрвакыт гаҗәпләндерә ала. Һәм бүген дә менә минем өчен бу номинация үзем өчен дә гаҗәпләнерлек номинация булды. Һәм мин бик сөенеп кабул итәм бу номинацияны. Ни өчен дисәгез, бүгенге көндә интернет челтәре бездән алданрак әйдәп бара, бер адымга булса да алдарак бездән. Без инде барыбыз да шушы интернет челтәрләренә, социаль челтәрләргә тартылабыз. Безнең
Bizning jırlarımızı, bizning milletteşlerimiz şu internet şilteri aşa, bütün dünyada da rahatlanıp, mine bungi, hazırgi online rejiminde tınlap qarıy alalar iken, demek biz zor aşış işley alabız. Bungi kunda biz bizning tomoshachilarimizga shulay bizning jırlarimizni yetkaz alabız. Şuna ko'ra bu eng kerakli ham yaxshi bungi birinchi topqir bo'lgan nominatsiya ham men o'ylayman kelasi yillarda da u tatar jırında saqlanib qolar deb. Yazabız şu soğanıp Enikeylerge tuman yokka tabımıp Jırlarına yazabız şu soğanıp Enikeylerge tuman yokka tabımıp Исәмсез хәерле кичләр, ничегрәк сезгә менә быелгы татар җыры? Бик яхшы. Рәхәтләнеп утырабыз. Җырлашып, күңел ачып утырабыз. Рәхмәт. Кайфләр бик яхшы, татар җыры бик яхшы, бик матур, бик ошый. Организациялар, җыраучылар, тамашачылар. Бөтен нәрсә бик шәп. Мин беренче тапкыр монда миңа бик ошады. Икенче елга, надеюсь, килергә, Алла бирсә, ташлай чакырсалар. Бик әйбәт, бик күңелле, кәефләр күтәрелеп китте. Кайсы җырчының җыры сезнең башыгызда әйләнә хәзерге минутларда? Ришат Фазли Әхметов әлбәттә Радик Юлякшин. Радик Юлякшин белән баш әйләнә. Seni yaratan, seni tatarsan Balkanlarım için yaratan Kukukire, yeşil yeşnet yavgan Yangınlarım için yaratan Kukukire, yeşil yeşnet yavgan Yangınlarım için yaratan Tataristan seni yaratan Шундый иде быелгы татар җыры, дәртле җырлары, уникаль сценарийлары белән мәңгегә хәтергә кереп калыр. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, кадерле дуслар.